Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Вот, вот он, звездный час. Вот он, Международный день театра. День, когда сбываются все мечты. День, когда нет маленьких и больших ролей. День, когда все роли равны ровно на 50 тысяч рублей с вычетом 13% подоходного налога. Тантана! Триумф! Тантана – это взлеты и падения. Тантана – это торжество справедливости. Тантана – это слезы и смех. Дима, Дим. Господи, кто здесь? Извини, что перебиваем, но нам пора начинать. Ну? Дмитрий, ты, я вижу, прямо влезаешь в кожу действующего лица. Мы в ТЮЗе не только влезаем в кожу, мы еще влезаем и в мех, и в перья персонажей. Вот недавно мне довелось играть роль, представляете, белого голубя, да. И, по всей видимости, из роли ты так и не вышел. Друзья, нам пора начинать. Добрый вечер, коллеги, дорогие друзья. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, театр сөюче милләттәшләр. Мы рады приветствовать вас на церемонии вручения 8-й ежегодной республиканской театральной премии «Тантана». «Тантана» 2018. Татарстан Республикасының театраль премиясе. 12 номинация. Дебют. Иң яхшы курчак театр артисты. Иң яхшы эпизодик роль башкаручы артист. Икенче план хатын-кыз ролен иң яхшы башкаручы актриса. Икенче план ир-ат ролен иң яхшы башкаручы артист. Иң яхшы ансамбль. Намус һәм тугрылык. Музыкаль спектакльдә иң яхшы башкаручы артист. Баш хатын-кыз ролен иң яхшы башкаручы актриса. Баш ир-ат ролен иң яхшы башкаручы артист. Балалар өчен иң яхшы спектакль. Ел вакыйгасы спектакль вакыйга. Тантана 2018. Дорогие друзья, сегодня весь вечер с вами будем мы, заслуженные артисты Республики Татарстан. Алсу Каюмова, Рамиль Вазеев и Дмитрий Леонидович Язов. Наконец-то это имя прозвучало со сцены главного татарского театра. Һәм билгеле иң баштан без сезнең барыгызны да уртак профессиональ бәйрәмебез Халыкара театр көне белән тәбриклибез. С Международным днем театра, дорогие коллеги! Желаем вам крепкого здоровья, благополучия, аншлагов и тепла преданного зрителя. Иҗатыгызның һәр көне сәнгати ачышларга бай булсын, кадерле дуслар! Ну, а прежде чем приступить к награждениям, нужно сказать несколько слов о самой премии. Тантана – ежегодная республиканская театральная премия, учрежденная Министерством культуры Республики Татарстан, вручается за выдающиеся творческие и общественные достижения в области театрального искусства. Хөкемдарлар, Состав комиссии по присуждению театральной премии Министерства культуры Республики Татарстан «Тантана». Казан нуры халык уен кораллары оркестры җитәкчесе Рәсим Әдгам улы Ильясов. Язучы, Сәхнә журналының баш редакторы, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Зиннур Хөснияр. Специалист по связям с общественностью Казанского музыкального училища имени Аухадеева, заслуженный деятель искусств Республики Татарстан Латыпова Сирина Закиевна. Театр белгече Гөлшат Низам кызы Фаттахова. Ведущий специалист творческого отдела Союза театральных деятелей Татарстана, педагог Казанского театрального училища Адиля Ильгизовна Хайбуллина. Заместитель председателя Союза театральных деятелей Республики Татарстан, директор Дома актера имени Салимджанова Эльмира Вадимовна Фаткулина. Доцент Казанского федерального университета, кандидат филологических наук Елена Николаевна Шевченко. Ведущий научный сотрудник отдела театра и музыки Института языка, литературы и искусства Академии наук Республики Татарстан, кандидат филологических наук, театровед, театральный критик Айгуль Рустамовна Габяши. Заведующий отделом изобразительного и декоративно-прикладного искусства Института языка, литературы и искусства Академии наук Республики Татарстан, кандидат искусствоведения Рауза Рафкатовна Султанова. Театр тәнкыйтьчесе Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының әдәби бүлек мөдире Нияз Рәүф улы Игламов. Татарстан Республикасы Дәүләт Советының Президиум әгъзасы, Дәүләт Советының Мәдәният, фән, мәгариф һәм милли мәсьәләләр комитетының рәисе, халык шагыйре Разил Исмәгыйль улы Вәлиев. Первый заместитель министра культуры Республики Татарстан Эльвира Рафаэлевна Камалова. Һәм комиссиянең рәисе Татарстан Республикасы мәдәният министры Айрат Миңнулла улы Сибагатуллин. Давайте аплодисментами еще раз поблагодарим уважаемый жюри за их труд. Дорогие друзья, вот скажите мне, что определяет высокий уровень театрального критика? Наверное, образование. Ну, образование это само собой. Но критик высшего уровня это тот, кто может детально, с подробностями обсудить спектакль, на котором спал. А это уже элита, обладатели черного пояса по театроведению. Таких немного, но он здесь в зале. Так давайте же узнаем, чей дебют на сцене не проспали наши критики. Беренче номинациябез дебют. Дебют. Эльвир Салимов. Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала. За роль Мидхата в спектакле «Взлетел петух на плетень» по произведению Аяза Гилязова. Булат Гатауллин. Казанский татарский государственный театр юного зрителя имени Габдуллы Кариева. За роль Эдварда в спектакле «Удивительное путешествие кролика Эдварда» по произведению Кейт Дикамилло. Камиль Гатауллин. Казанский государственный театр юного зрителя. За роль господина Ковалева в спектакле «Нос» по произведению Николая Васильевича Гоголя. Гулина Мингазова. Набережно-Челнинский государственный татарский драматический театр. За роль Ильсия в спектакле «Любимые, лишенные любви» по пьесе Булата Саляхова. Ирина Цыденкова. Молодежный театр студии «Ключ». За роль Патриции Хольман в спектакле «Три товарища» по произведению Эрих Марии Ремарка. Вот я прям слышу, как затряслись коленки у молодежи и как застучали зубы от страха. Кто же в этом году будет вскрывать эти заветные конверты? В прошлом году это были режиссеры, ну а в этом эта честь предоставлена композиторам. Дебют номинациясендә җиңүчене игълан итәр өчен сәхнәгә Yummy Music лейблы җитәкчесе Ильяс Гафаровны чакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле театр әһелләре, театр сөючеләре, иҗат кешеләре. Бөтен яшьләр исеменнән сезне бу матур бәйрәм белән котларга рөхсәт итегез. Безне зурлап, мине зурлап бу беренче номинацияне игълан итәргә чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Барыбызга да исән-имин булып, бер-беребезне сөендереп, тату итеп яшәргә язсын. Уважаемые дамы и господа, поздравляю вас с Международным днем театра. Разрешите перейти к объявлению победителя в первой номинации. Итак, победителем в номинации «Дебют» становится Гулина Мингазова, Набережно-Челнинский государственный драматический театр. Просим на сцену. Гулина Мингазова, Яр Чаллы дәүләт театры. Сбылась. Огромная благодарность режиссеру этого спектакля Казакбаеву Ясуру Юлаевичу. Спасибо критикам и спасибо моему коллективу Чаллы татар дәүләт драма театры. Мин сезне хөрмәт итәм һәм яратам. Яшәсен сәхнә! Котлыйбыз сине, чын күңелдән котлыйбыз. Я тогда предварю, что все победители, которые получат заветные имена в конвертах, конечно же, уходят за кулисы. Ну, а мы продолжим, да? Вот знаете, я о чем думаю? И о чем же? Ну вот я думаю, на следующий год конверты, наверное, будут вскрывать художники. Потом директора. А у меня есть подозрение, что пока я дождусь номинирования, своего номинирования на Тантану, очередь вскрывать конверты придет вахтеров или билетеров. Надежда умирает последней. Ну, я надеюсь, к тому времени, как я выиграю Тантану, награждать-то будут уже в биткоинах. Ну а пока Дима мечтает, на сцене заслуженный артист Республики Татарстан Раяз Фасыхов. Бәйрәм белән чын күңелдән, с праздником, әйдә бер пошумим. Киттек! Өч, хей! Хей, оп! Барыгызны да беләм, барыгызны да яратам. Хей, оп! Дөнья куып гомер үтә, онытыла дус-туган. Яшәүнең һәрбер мизгеле мәшәкать белән тулган. Яшик әле, яшел булып, ут булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Яшик әле, яшел булып, ут булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Hey! Әйдәгез, әйдәгез, бергә, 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 бергә. Туктап бер тын алыйк әле, онытыйк мәшәкатьне. Дус-туган белән күрешик, яңартыйк мәхәббәтне. Яшик әле, яшел булып, ут булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Яшик әле, яшел булып, ут булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. күңелдән бәйрәмегез белән котлыйбыз. Без сезне бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Ура! Праздника! Hey! Гомер ташкында юргый да үтә, ул сизелми дә. Фанилектә безнең яшәү бер татлы мизгел генә. Яшик әле, яшел булып ут булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Яшик әле, яшел булып ут булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Ә хәзер үз-үзегезгә кул чабыгыз әле, бу сезнең бәйрәм. Кая Буа театры? Кая Яшьләр театры? Кая күрмим монда? Китте! Камал театры бармы? Тинчурин театры бармы? Чаллы театры каясы? Әнә бит алар! Эй, яшик әле, яшел булып ут булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Яшик әле, яшел булып ут булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Шул яшик әле, яшел булып ут булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Шул яшик әле, яшел булып ут булып, бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Бу дөньяда гомердән дә кадерлерәк берни юк. Бу дөньяда менә шулай бер очрашудан да кадерлерәк берни юк. Эй! Эй! Матур итеп бәйрәм итәргә насыйп булсын сезгә бүген. Җиңүчеләрне котлыйм. Ә калганнарга бар да Алла бирсә. Рәхмәт! Раяз Фасыйхов. Бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән. Рәхмәт, Раяз. Дима, скажи, пожалуйста, а как тебя взяли ведущим на сегодняшнее мероприятие? Ну, знаешь, я, насколько понял, чтобы освежить состав ведущих, да, нужен был харизматичный, талантливый, красивый, молодой человек. Ну вот, поэтому выбор пал именно на меня. А что? Да так мы вроде как и сами справлялись. Да, но на сцене действие всегда строится на конфликте. И вот, наверное, преследуя эту цель, позвали сюда меня. А ты такой конфликтный, да? Ну, конечно. Я Дмитрий Язов, гроза директоров и режиссеров. Ну, а как же они с тобой работают, а? Ну, очень просто. На самом деле я свою конфликтность компенсирую просто невыносимым, невероятным талантом. И скромностью, по всей видимости. Нет, скромностью я как раз вот не страдаю. Так что сегодня я отвечаю за конфликт на этой сцене, и я ваше предлагаемое обстоятельство, которое нужно учитывать. И мое сквозное действие сегодня — это добавлять кислинки, перчинки, остринки во все происходящее. Ну, я буду выполнять свою сверхзадачу маленькими эпизодами. Прямо как мастера нашей следующей номинации. Эпизодик рольне иң яхшы башкаручы артист номинациясе. Лучшая эпизодическая роль. Ильдус Габдрахманов. Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала. За роль Ратмира Закиевского в спектакле «Мой белый колпак» по пьесе Ильдара Юзеева. Ильнур Закиров. Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала. За исполнение ролей в спектакле «Пришлый» по пьесе Сумбуль Гафаровой. Рамиль Минханов. Альметьевский татарский государственный драматический театр. За роль Исака в спектакле «Молодые сердца» по пьесе Фатхи Бурнаша. Гульзада Камартинова. Буинский государственный драматический театр. За роль Зухры Шайдуллиной в спектакле «Памятник» Владимира Жеребцова. Евгений Гладких. Русский драматический театр «Мастеровые». За роль Левушки В спектакле «Старики-дураки» по пьесе Алексея Арбузова. Җиңүчене игълан итәр өчен сәхнәгә автор башкаручы, композитор Илдар Мөбарәкшин Мубайны чакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, барыгызны да Халыкара театр көне белән котлыйм. Добрый вечер, уважаемые зрители. Всех поздравляю с Международным днем театра. И объявляю победителя в номинации «Лучшая эпизодическая роль». Иң яхшы эпизодик роль номинациясендә җиңүче итеп Гөлзада Камартдинова игълан ителә. Буа дәүләт театры. Гөлзада Камаретдинова, Буа дәүләт драма театры. Эпизодик рольне иң яхшы башкаручы артист номинациясендә җиңүче. Әлеге алкышлар синең өчен, без сине чын күңелдән тәбрик итәбез, Гөлзада. Алла кайларым. Моның хәтле каушаган булмагандыр әле бер кайчанда. Беренче чиратта иң олы рәхмәтләрем шушы бәйрәмне оештыручыларга, бик зур рәхмәт критикларга, жюри әгъзаларына. Чөнки менә бүгенгесе көнне, бүгенгесе бәйрәмнән никадәр актер, никадәр артист театрларына, өйләренә инде канатланып кайтып китәләр дип ышанам инде мин. Ә инде тагы да олы рәхмәтләрем, әлбәттә, инде театрыбызның җитәкчесе Раил Илдарович Садриевка. Раил абый, Алланың олы рәхмәтләре яусын сезгә. Сез безнең театрыбызның локомотивы, ә без инде артистлар, әлбәттә, сезнең артыгыздан калмабыз дип ышанабыз һәм дә инде сезнең битегезгә беркайчан да кызыл китермәбез дип вәгъдә итәбез. Ә инде калган артистларны, коллегаларны шушы олы искитмәле бәйрәм белән тәбриклисе килә. Һәрберегезгә Ходаем насыйп итсен, шушы сәхнәгә чыгып, бүләкләрне алып, менә мондагы чирканчыкны тыеп төшәргә насыйп булсын. Бәйрәм белән барчагызны да! Ваши аплодисменты. Подождите, не уходите, вам не туда. Такая словоохотливая и не запомнила, куда надо идти. За кулисы, пожалуйста. А вам ваши бурные аплодисменты ей. Дмитрий, и все же мне кажется, что на Тантане должны работать двуязычные артисты. Ну да. Алсу, җитәр инде. Монда бит татарча сөйләшергә кирәк. Тулысынча килешем. Ике телдә сөйләшергә кирәк. Ты говоришь на татарском? Әлбәттә, мин бит Татарстанда яшим. Дмитрий, скажи, пожалуйста, Очень просто. Очень просто. Мин бит урыс малае, Дмитрий Леонидович Язов. А яз это весна. А как так? Вот еще советский татарский классик Шайхибан Нур сказал: Татарча да яхшы бел, русча да яхшы бел. Икесе дә безнең өчен иң кирәкле затлы тел. Дмитрий, ты знаешь, я на тебя посмотрела совсем другими глазами. Да я уж вижу. Смотрит на меня прямо толерантными глазами. Если в Татарстане хочешь работать тамадой, то еще не тому научишься. Так значит, все-таки главное – это мотивация. Конечно, и людей надо мотивировать прямо вот с самого раннего детства. А говоря театральным языком, еще с самого театра кукол. Театр кукол – это место, где формируется театральный вкус зрителя. И мы с большим удовольствием представляем вам следующую номинацию. Иң яхшы курчак театры артисты номинациясе. Лучший актер театра кукол. Наталья Егорова. Татарский государственный театр кукол «Экиет». За исполнение ролей в спектакле «Теремок» Самуила Маршака. Сергей Кузнецов. Татарский государственный театр кукол «Экиет». За исполнение ролей в спектакле «Теремок» Самуила Маршака. Татьяна Сорокина. Татарский государственный театр кукол «Экият». За исполнение ролей в спектакле «Теремок» Самуила Маршака. Ева Мингажева, Набережно-Челнинский государственный театр кукол, за роль матери в спектакле «Сказка северного ветра» по произведению Рагима Мусаева. Егор Митрофанов, Набережно-Челнинский государственный театр кукол, за исполнение роли волка в спектакле «Золотой цыпленок» Владимира Орлова. Җиңүчене игълан итәр өчен сәхнәгә музыкант, композитор, Татарстанның һәм Россиянең композиторлар берлеге әгъзасы Ильяс Камалны чакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, кадерле тамашачылар. Сезне чын күңелдән бу матур бәйрәм белән тәбрик итәм. В номинации «Лучший актер театра кукол» Курчак театрының иң яхшы артисты номинациясендә Ева Мингажева, Набережно-Челнинский государственный театр кукол. Иң яхшы Курчак театры артисты номинациясендә Ева Мингажева җиңде. Набережно-Челнинский театр кукол. Бурные аплодисменты победителю! Ева, мы тебя поздравляем! Не часто в жизни бывают счастливые моменты, это именно такой. Поэтому спасибо вам, мой любимый коллектив во главе с Зухрой Фатовной. Не слышу? Вам, уважаемое жюри, за высокую оценку. И вам. Огромное спасибо, проходите за кулисы. Чувствуете, как она поздравляла, насколько подвижна она руками. И букет работал, и поздравительный адрес тоже работал. Это действительно театр кукол. Ну а на сцене хореографическая студия ансамбля танца «Казань». Хореографическая студия ансамбля танца «Казань». Рамиль, а у нас следующая номинация какая? Лучшая женская роль второго плана. Да. А почему тогда в сценарии нет ни шутки, ни острого подкола? Ну, потому что лучшая женская роль второго плана — это не шутки. Да уж, действительно, с девушками шутки плохи, особенно тем, кому не досталось главной роли, а дали только второй план. Так что давай, как говорится, спустим эту номинацию на тормозах. А? Нет уж. Нет уж, дорогие друзья, самая кровопролитная, страстная и, не побоюсь этого слова, трагипереживательная номинация. Дима, ты сама деликатность. Икенче план хатын-кыз ролен иң яхшы башкаручы артист. Лучшая женская роль второго плана. Гульчачак Гайфетдинова. Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала. За роль Вазели в спектакле «Взлетел петух на плетень» по произведению Аяза Гилязова. Сакина Минханова. Альметьевский татарский государственный драматический театр. За роль Галимы в спектакле «Молодые сердца» по пьесе Фатхи Бурнаша. Рания Зиганшина. Мензелинский государственный татарский драматический театр имени Сабира Мутбаева. За роль Варвары в спектакле «Гроза» по пьесе Александра Островского. Лейсан Хабибуллина. Бугульминский государственный русский драматический театр имени Алексея Баталова. За роль Степы в спектакле «Сны» по произведению Ивана Бунина. Анна Дунаева. Русский драматический театр «Мастеровые». За роль Зины в спектакле «Собачье сердце» по произведению Михаила Булгакова. Җиңүчене игълан итәр өчен сәхнәгә продюсер, музыкант, композитор Марат Әхмәтшинны чакырабыз. Добрый вечер, дорогие друзья. Большая честь для меня стоять на этой сцене, на этой любимой мной сцене и объявлять номинацию в такой очень важной и, на мой взгляд, очень трогательной номинации. Итак, в номинации «Лучшая женская роль второго плана» Гульчачак Гайфетдинова. Гөлчәчәк Гайфетдинова. Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры. Икенче план хатын-кыз ролен иң яхшы башкаручы актриса номинациясендә җиңде. Чын күңелдән тәбрик итәбез сине, Гөлчәчәк. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт дусларыма, минем өчен куанганнары өчен, бик зур рәхмәт коллегаларыма, минем өчен шатланганнары өчен, һәм дә инде эшебезне дәрәҗәле белгән өчен жюриларга. Бәйрәм белән барыгызны да. И за кулисы. Каршы алыгыз җиңүчебез хөрмәтенә һәм сезгә бүләк итеп сәхнәдә Татарстанның ат казанган артисты Айдар Сөләйманов. Seni görüp kim doygan. Ситса күлмәгеңне таба алмадым ишләрен. Гомерем буйларына рәйхан булмаса нишләрмен? Аклы ситса күлмәгенең җөйләгәннәр киң итеп. Аклы ситса күлмәгенең җөйләгәннәр киң итеп. Рәйхан исмен кемнәр куйган? Сине күреп кем туйган? Айдар Сулейманов. Красиво. Ой, ребята, знаете, что я поняла? Что? Что? Так, сделайте, пожалуйста, шаг назад. А? Так? Еще. Ну, сделали, и что? Так вот, если в спектакле задействована хотя бы одна актриса, то все мужчины могут быть номинированы на следующей номинации. Потому что, когда женщина на сцене, то мужчины автоматически переходят на второй план, дип уйлыйбыз без. Икенче план ир-ат ролен иң яхшы башкаручы артист номинациясе. Лучшая мужская роль второго плана. Илья Славутский. Казанский академический русский большой драматический театр имени Василия Качалова. За роль Григория Чарноты в спектакле «Бег» по произведению Михаила Булгакова. Равиль Шарафеев. Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала. За роль Хайраддина в спектакле «Взлетел петух на плетень» по произведению Аяза Гилязова. Вильнур Шайхутдинов. Буинский государственный драматический театр. За роль Стасика в спектакле «Одинокая женщина замужем» Дамира Салимзянова. Фаяз Хусаинов. Атнинский государственный драматический театр имени Габдуллы Тукая. За роль человека с чемоданом в спектакле «Потерянный день» по произведению Аяза Гилязова. Александр Кочеток. Русский драматический театр «Мастеровые». За роль Христофора Блохина в спектакле «Старики-дураки» по пьесе Алексея Арбузова. Җиңүчене игълан итәр өчен сәхнәгә легендар спектакльләрнең музыкаль бизәлешен эшләгән, дистәләгән хитлар авторы, композитор, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Азат Хөсәеновны чакырабыз. Исәнмесез, хәерле кич. Всех с праздником, бәйрәм белән, дуслар. Не буду долго интриговать, поэтому сразу в номинации «Лучшая мужская роль второго плана» Илья Славутский. Илья Славутский, Казанский государственный академический русский большой драматический театр. Икенче план ир-ат ролен иң яхшы башкаручы артист. Илья Славутский сейчас, в настоящую минуту, как раз играет генерала Черноту на сцене нашего родного театра имени Качалова. Большое спасибо. Я ему передам эту награду сразу же, как только он выйдет со сцены сегодня. Спасибо. А мы уж грешным делом подумали, что Илья так сильно изменился. Ну вот я читаю сценарий дальше. Да. И я не могу никак понять, а в чем суть следующей номинации. Ну как же, это же одна из самых основных номинаций. Лучший ансамбль, ведь театр — это коллективное творчество. Ну хорошо, а как определить, какой ансамбль лучше? Ну, я думаю, что лучший ансамбль — это тот, где никто не выделяется, все играют на одном уровне. А если все играют одинаково плохо, и никто особо не блещет талантом, то это тоже лучший ансамбль. Но ты предлагаешь всем играть плохо и получить за это тантану? Ну, почему бы и нет? Тантана ведь, как и деньги, они же не пахнут. Ну, тогда это будет лучший, худший ансамбль. Но ведь есть же старый Новый год. Ну, давай не будем искать лазейки в словах, иначе это будет уже не искусство, а какая-то юриспруденция. Ну хорошо, тогда давайте объявим следующую номинацию. Иң яхшы ансамбль. Лучший актерский ансамбль. Набережно-Челнинский государственный татарский драматический театр. Спектакль «Любимые, лишенные любви» по пьесе Булата Саляхова. Альметьевский татарский государственный драматический театр. Спектакль «Медея». Сценическая композиция по текстам Хайнера Мюллера и Еврипида. Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала. Спектакль «Мой белый калфак» по пьесе Ильдара Юзеева. Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала. Спектакль «Взлетел петух на плетень» по произведению Аяза Гилязова. Русский драматический театр «Мастеровые». Спектакль «Старики-дураки» по пьесе Алексея Арбузова. Җиңүчене игълан итәр өчен сәхнәгә музыкант, композитор Радик Сәлимовны чакырабыз. Бәйрәм белән, кадерле дуслар, с праздником, уважаемые друзья, коллеги, гости. Иметь сопричастность к такому виду искусства, как театр, это большая честь, тем более объявить победителя в номинации «Лучший актерский ансамбль». И им стал Русский драматический театр «Мастеровые». Состав: Евгений Федотов, Александр Кочеток, Михаил Шаповал, Анна Дунаева, Евгений Гладких, Игорь Иголкин. Русский драматический театр «Мастеровые». Город Набережные Челны. Победители в номинации «Лучший актерский ансамбль». Спасибо большое. Извините, мы вот только вдвоем. Остальные у нас играют спектакль. С праздником всех. Спасибо. Ваши бурные аплодисменты актерскому ансамблю. Ну, а остальным, я думаю, стоит еще подумать и подтянуть свою ансамблевость. А вот сейчас на сцене мы увидим идеальный пример группы, пример ансамблевости. На сцене Государственный камерный хор Республики Татарстан. Солисты Галия Газизова, Айнур Касимов, Алексей Шадварин. Художественный руководитель, заслуженный деятель искусств Республики Татарстан Миляуша Таминдарова. Дети 21-го столетия, начался ваш новый век. Неужели вечно не ответит на вопрос согласия человек? Две души, несущихся в пространстве 150 одиноких лет. Мы вас умоляем о согласии, без согласия смысла в жизни нет. Возлюбленной паре мы забыли, бронясь и пируя, для чего мы на землю попали. Аллилуйя любви, аллилуйя любви, аллилуйя. Наша жизнь пролетела аллюром, мы прокляты вопросом ответим. Я люблю твои руки не речи, с твоих ног я усталость росую, в море общем сливаются реки. Исповедуя веру живую, мы повторим по заповедь заповедь. Аллилуйя любви, аллилуйя любви, аллилуйя. Аллилуйя Богу и свету, что нам жизнь подарит вторую, полюбивший нас через столетия. Государственный камерный хор Республики Татарстан. Дорогие друзья, я вышел один не зря. Я своих татарских коллег отправил чай эчәргә. Вот. А сейчас, потому что следующую номинацию может объявить только человек сведущий, вот такой специалист, как я. Потому что только артисту детского театра понятно, что такое каждый день выходить на сцену перед самым требовательным и самым строгим зрителем. Только мы знаем, сколько сил, таланта и энергии нужно артисту, чтобы оторвать внимание зрителя от шоколадок, жевательных резинок и, конечно же, своих любимых гаджетов и увлечь их своей игрой. Дорогие друзья, дорогие коллеги, номинация «Балалар өчен иң яхшы спектакль». Лучший спектакль для детей. Спектакль «Удивительное путешествие кролика Эдварда» по произведению Кейт Ди Камилло. Казанский татарский государственный театр юного зрителя имени Габдуллы Кариева. Спектакль «Теремок» по произведению Самуила Маршака. Татарский государственный театр кукол «Экиет». Спектакль «Я считаю до пяти» по произведению Михаила Бартенева. Казанский государственный театр юного зрителя. Спектакль «Сказка северного ветра» по произведению Рагима Мусаева. Набережно-Челнинский государственный театр кукол. Спектакль «Деловой бобер» по произведению Николаса Одленда. Творческая лаборатория «Угол». Для объявления победителя в номинации «Лучший спектакль для детей» приглашаем на сцену композитора, руководителя инструментальной группы Казанского академического русского большого драматического театра имени Качалова Лейсан Абдуллину. Хейрли Киш, добрый вечер, дорогие гости. В номинации «Лучший спектакль для детей» побеждает «Удивительное путешествие кролика Эдварда» Кэдди Камилла. Казанский татарский государственный театр юного зрителя имени Кариева. Казанский государственный татарский театр юного зрителя имени Габдуллы Кариева. Ну, такое ощущение, что они всей труппой сюда идут. Поздравляю! Ваши аплодисменты, дорогие друзья! Ул менә санап киткән һәр спектакль чыннан да ул аңа шулкадәр көч, фантазия, аңа энергия кирәк. Ләкин күрәсең, безнең сайлап алучылар, безгә бәя бирүчеләр Кариев театрының иң шәп артистларын күреп, яхшы бәя биргәннәр. Һәм бу чын бәя. Рәхмәт сезгә барыгызга да. Бәйрәм белән сезне. Ну а теперь за кулисы, за кулисы. Ну что ж, дорогие друзья, очень приятно, действительно, победители выходят с такой радостью, столько эмоций они выплескивают в зал. И, конечно же, они от вас рады получать аплодисменты. Ну, а сейчас у нас будет перерыв. Но, пожалуйста, как обычные зрители, не вскакивайте с мест, потому что занавес еще не закрыт. Пока все целы, пока у проигравших еще не опухли от слез глаза, пока победители еще стоят на ногах, и кто-то, недовольный со скандалом, еще не ушел из зала, я хочу предложить вам, дорогие друзья, сделать историческое селфи. Будем использовать наши гаджеты в этом зале. Итак, историческое селфи. Дмитрий Язов и театральная общественность нашей республики. Так, пожалуйста, внимательно смотрим. Но чтобы было весело, поднимаем руки, машем кто чем может и кричим наше театральное «Не верю!» И 3, 4. Еще раз 3, 4. Ну вот, и отлично. Ну, а сейчас, я говорю, у нас будет перерыв, так что... Булды, ял итегез, чәй эчегез. Ну, а у нас сейчас антракт. Виртуоз гармунчыларыбыз Татарстанның атказанган артисты Наил Сәгъдиев, Булат Хисмәтов, Азат Хамидуллин, Алмаз Ахунов, Рамазан Гыйниятов, Рәзил Габбасов, Илназ Дудкин. Голливуд моңнары. Ну что, дорогие друзья, отдохнули, чаю попили, подружили там против кого-нибудь, ноги размяли, тогда мы можем идти дальше. Впереди нас ждет самая трогательная номинация. Ну, я бы даже сказал, самая долгосрочная номинация. Да, эту номинацию авансом не получишь. Береги платье снова, а честь с молоду. Да, вот как только учредили Тантану и появилась конкретная номинация «Честь и достоинство», в театре прекратились просто веселые посиделки. Кто что бережет, кто честь бережет, кто достоинство. Вот. Даже после премьер в театре никто не сидит. Сдерживают себя, работают, так сказать, на долгосрочную перспективу. Я думаю, это не та номинация, над которой можно шутить. Ну, я и не шучу, я просто говорю. У меня же сегодня амплуа милой сволочи, так что я могу на самом деле поделиться секретом. Ну, давай, давай. Я нашел лазейку в этой номинации. И какую же? Вы знаете, нужно жить настолько долго, чтобы умерли все, кто тебя помнят. И тогда вот уже эта номинация ваша. Дима, Дима, не получится. Ведь наше творчество остается в сердцах зрителей на века. Да, душа зрителя – это не лента новостей в Фейсбуке, где с каждым часом новость уходит все ниже и ниже, пока совсем не скроется с глаз. Так что это единственная номинация, в которой не получится схитрить. Намус һәм тугрылык номинациясе. Честь и достоинство, за верность профессии. Әлеге бүләккә лаек булучыны игълан итәр өчен сәхнәгә Россия Федерациясенең атказанган мәдәният хезмәткәре, театраль музыкалар авторы, композитор Мәсгут ага Имашевны чакырабыз. И как мы говорили в нашем училище, Мәсгут абый, рәхим итегез! Иң алдан биредәге барлык халыкны, артистларны, тамашачыларны бүгенге театр көне белән котлыйм. Киләчәктә театрларга матур спектакльләр куярга, ә тамашачыларга матур спектакльләр карарга язсын, дөньялар имин булсын. Ә бу күркәм номинациядә җиңүче итеп табылды Исламия Махмутова. Намус һәм тугрылык номинациясендә җиңүче Россиянең атказанган Татарстанның халык артисткасы Исламия Махмутова. Мин театрыма, халкыма һәр вакытта да намуслы булып, театрымны яратып, халкымны яратып, чанадан чанага, арбадан арбага, машинадан машинага утырып йөреп, менә 55 ел шушы сәхнәдә эшлим. Алланың рәхмәте яусын. Жюриларга һәм менә бу бәйрәмне оештыручыларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Рәхмәт. Әле Алла бирсә, исән булсак, эшем дәвам итәр дип уйлыйм. Сезгә бик зур рәхмәт. Чын күңелдән тәбрик итәбез сезне. Бәйрәм белән. Вот приятно, вот действительно стоит, наверное, работать, чтобы вот так люди аплодировали и стоя аплодировали. Ну, а я вот первый год работаю, первый раз работаю на вручении этой премии, и я на самом деле только сегодня узнал страшную правду. Какую? Ну, я вот сейчас всем расскажу. Вы заметили, что мы победителей всех отправляем за кулисы. Да. Да. Ну, вот нам всегда объясняли так, что их отправляют туда, чтобы получить те заветные 50 тысяч. Ну? Но мы-то точно знаем, что деньги-то давно уже перечисляют на карту МИР. Ну, а что? Ну, а что Поэтому... Да, по-твоему, что же там делают с победителем, а? Берут допинг-пробы. Если в крови у победителя окажутся такие запрещенные препараты, как Ханская, Агдов, Казанская престижная и так далее, то победа аннулируется, да. А деньги перечисляются в фонд ведущих. Согласны? Новость, конечно, фейк, но стоило бы задуматься о таких процедурах. Может, действительно, кто-то из победителей выступал перед комиссией под допингом? Я бы особое внимание обратил тогда на музыкальные театры. А почему на музыкальные? А потому что только под допингом можно выделять такие кренделя, выделывать ногами и так журчать голосом. Ну, сейчас мы у них самих и узнаем. Музыкаль спектакльдә иң яхшы артист номинациясе. Лучшая роль в музыкальном спектакле. Алессандро Кагеджи. Татарский академический государственный театр оперы и балета имени Мусы Джалиля. За исполнение партии Меркуцио в балете Сергея Прокофьева «Ромео и Джульетта». Регина Салимуллина, Зеленодольский музыкальный театр. За роль Айлин в спектакле «Айлин и Данияр» Ларисы Зотовой. Айсылу Нуруллина, региональный благотворительный общественный фонд развития музыкального исполнительства Республики Татарстан «Сфорцандо». За роль Анны Франк в спектакле «Письма Анны Франк» Григория Фрида. Нурбек Батулла, фонд культурных инициатив «Творческая среда». За танцевальную партию в спектакле «Алиф». Җиңүчене игълан итәр өчен сәхнәгә Татарстан Республикасының Муса Җәлил исемендәге дәүләт бүләге иясе, композитор Илмир Җәүдәт улы Низамовны чакырабыз. Хәерле кич барыбызга да, хәерле кич, кадерле тамашачылар, бәйләм белән барыбызны да, һәм мин бик шатмын. Беренче тапкыр бу сәхнәдә үз музыкамны түгел, үз тавышымны ишетәм. Һәм я очень рад сегодня быть на сцене и особенно объявить в номинации «Лучшая роль в музыкальном спектакле» Айсылу Нуруллина. Сфорцандо. Музыкаль спектакльдә иң яхшы артист Айсылу Нуруллина. Дорогие друзья, Айслу не смогла сегодня быть здесь с нами. Она, как каждый артист, всегда трудится, поэтому на гастролях с нашим оперным театром. Ну, а мы здесь говорим вам огромное спасибо. Особенно говорим спасибо за высокую оценку нашему любимому жюри. Спасибо. Тоже хотел сказать пару слов. Спасибо действительно огромное. Это большая честь, большое доверие. И я хотел сказать, что Айсулу, когда играла действительно этот спектакль, вот человек живет на сцене, это моноспектакль, да, то есть она одна всю дорогу и каждый раз умирала. Я говорю: Айсулу, так нельзя. И она это сделала. Спасибо вам огромное. Спасибо, Айсулу. Айсулу, молодец. Пожалуйста, ваш тут для взятия допинг-проб. Тантана – это зеркало театрального процесса нашей республики. Ведь еще 8 лет назад, когда была учреждена эта премия, в номинациях было максимум 4 претендента, ну а в музыкальном театре и вовсе 2. Да, судя по количеству претендентов, конкуренция растет, значит, поднимается общий профессиональный уровень. Театр развивается, театр идет, но самое главное, что остаются в театре традиции. Каждый год в этот день мы со светлой улыбкой вспоминаем всех тех близких друзей и коллег, кто ушел от нас. Память о них навсегда будет в наших сердцах. Кеше китә, җыры кала диләр. Һәркемнең үз җыры. Кеше хәтеребезне гамәлләребезгә карап исендә калдыра. Прошло 6 лет, как ушел из жизни директор Камаловского театра Шамиль Зинурович Закиров. Шамиль Зинуровичның якты истәлеге хөрмәтенә Татарстанның халык артисты, театрның якын дусты Салават Фәтхетдинов Камал театры хезмәткәрләре өчен махсус премия булдырды. Һәм менә инде 6-нчы ел әлеге премияне тапшырып килә. Для объявления победителя специальной премии имени Шамиля Зинуровича Закирова на сцену приглашается директор Татарского государственного академического театра имени Галиаскара Камала Эльфир Ильшатович Якупов. Хәерле кич, барыгызны дагын халыкара театр көне белән. Салават абый ел саен бу премияне биреп килә һәм аның премия күләме елдан-ел арта. Шамил Зиннурович Закировка быелны 73 яшь булыр иде. Ә хәзер игътибарны экранга юнәлтик. Салават Закирович үзе игълан итәчәк. Хөрмәтле театр сөючеләр, хөрмәтле Галиәсгар Камал театры артистлары, хезмәткәрләр, сезне барыгызны да үзебезнең театр исеменнән театр көне белән котлыйбыз һәм гадәттәгечә чираттагы Шамил Зиннурович премиясенең җиңүчесен әйтербез. Кызганыч, бер тапкыр да бу тантанада катнаша алмыйбыз, ләкин без бер әйберне беләбез. Сез онытмагыз, без театрсыз яши алмыйбыз. Яшәсен Камал театры, яшәсен аның артистлары. Олысына да, кечесенә дә, хезмәткәрләренә дә, барысына да хөрмәт белән карыйбыз. Миңа калса, театрда бик күп кешеләр, һәрберсенә кемгә бирсәң дә үкенечле булмаячак. Быелгы номинант дип әйтик инде, быелгы кандидат без бик тиз сайладык һәм бер тавыштан үзебезнең җиңүченең исемен әйтербез. Кем әйтә, егетләр? Кайсыгыз? Ярар. Алайса сүз бирәбез. Җиңүченең исемен әйтергә сүзне бирәбез театрыбызның иң яшь пенсионеры Фирзәр Мортазинга. Фуат Абубакиров. Котлыйбыз. Министерство культуры Республики Татарстан театр песни Салават награждает премией имени Шамиля Закирова Фуата Абубакирова за верность театру имени Галиаскара Камала. Народный артист Татарстана, музыкант, композитор, дирижер Фуат Абубакиров. Тәбрик итәбез сезне. Кадерле дуслар, ә хәзер сәхнәдә Ваһапов фестивале лауреатлары Айсылу Габдинова һәм Азат Абитов. Каршы алыгыз. Рәхмәт сиңа, матур итеп көлгән өчен. Көтмәгәндә башым әйләндергән өчен. Әлегечә гади булган бар нәрсәне әллә нинди сихри ямьгә күмгән өчен. Әллә нинди сихри ямьгә күмгән өчен. Рәхмәт сиңа, төшләремә кергән өчен. Көтеп алган яңгыр булып килгән өчен. Күңелемдәге сулы барган гөлләремә яшәр түле яшәү көче биргән өчен. Яшәр түле яшәү көче биргән өчен. Рәхмәт сиңа, иң бәхетле көннәр өчен. Авыштырган торган сихри айлы төннәр өчен. Рәхмәтемнең иң аласы мәхәббәтне гомер буе саклап кала белгән өчен. Гомер буе саклап кала белгән өчен. Рәхмәтемнең иң аласы мәхәббәтне гомер буе саклап кала белгән өчен. Гомер буе саклап кала белгән өчен. Гомер буе саклап кала белгән өчен. Айсылу Габдинова, Азат Абитов. Следующую номинацию буду объявлять сама лично. Не буду тянуть. Быстрее хочется узнать, кто же это там играет героинь лучше, чем я. Күзенә карыйсым килә шул талант иясенең. Чираттагы номинациябез баш хатын-кыз ролен иң яхшы башкаручы артистка. Лучшая женская роль. Люция Хамитова. Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала. За роль Жоанны в спектакле «Пришлый» по пьесе Сюмбюль Гафаровой. Мадина Гайнуллина. Альметьевский татарский государственный драматический театр. За исполнение роли Медеи в сценической композиции по текстам Хайнера Мюллера и Еврипида. Зилия Закирова. Мензелинский государственный татарский драматический театр имени Сабира Амутбаева. За роль Катерины в спектакле «Гроза» по пьесе Александра Островского. Александра Петрова. Русский драматический театр «Мастеровые». За роль Саши в спектакле «Фантазии Фарятьева» по пьесе Аллы Соколовой. Марина Кулясова. Русский драматический театр «Мастеровые». За роль Оли в спектакле «Мама» по пьесе Аси Волошиной. Җиңүчене игълан итәр өчен сәхнәгә Татарстанның халык артисты, музыкант, композитор Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры оркестры дирижеры Фуат Хәмит улы Әбүбәкеровны чакырабыз. Так не бывает, так не бывает. Так бывает, оказывается. Раз, два, три. Әйдә, икене куябыз. Бер, ике, эшли. Менә бусы әйбәтрәк. Рәхмәт, сиңа түгел. Монда чык, ай. С самого начала вот, ну вы видели, я вышел вообще, спотыкался. Не ожидал. С праздником вас, с Днем театра, с Днем Тантаны и с таким прекрасным весенним днем. Ну, не очень прекрасным, но днем. Я когда выходил сюда, я говорю, дайте мне 5 конвертов. Нет, говорят, положен только один. Ну, я благодарю оргкомитет за то, что мне выпала такая честь, самые лучшие номинации объявить самую лучшую актрису. И я не дрожащими томи. Руками не томи. Открываю. Мадина Гайнуллина! Альметьевский татарский государственный драматический театр. Мәдинә, чын күңелдән котлыйбыз сине. Специально Уртага кереп утырган, чтобы ее долго ждали, объявляли. Сезнең көчле алкышларыгыз, дуслар! Ничек рәхәт миңа шушында басып торуы белсәгез иде. Минем теләгем шул, менә мин басып торган урында һәрбер артист басып торырга насыйп булсын иде аларга. Һәм хәзерге вакытта җиңүчеләрне чын йөрәктән котлыйсым килә һәм инде әле экраннарда күрсәтеп җиңәчәк җиңүчеләребезнең исемнәре өчен дә мин бик шатмын һәм чын күңелдән барыгызны да котлыйм. Театр бәйрәме белән, шундый матур бәйрәм, ихлас бәйрәм белән котлыйм. Мин яратам сезне. Сәхнәдә Башкортстанның һәм Татарстанның ат казанган артисты, Россиянең Алтын битлек милли театраль премиясе лауреаты һәм минем яраткан җырчым Илһам Вәлиев. La donna immobile, quai piuma il vento, muta d'accento e di pensiero. Sempre un amabile, leggiadro viso, il pianto un riso e menzogniero. La donna immobile, quai piuma il vento, muta d'accento e di pensier. E di pensier. E di pensier. E sempre misero chi a lei s'affida, chi le confida molto tentore. Ormai non sentesi felice a pieno, chi su quel seno non viva amore. La donna immobile, quai piuma il vento, muta d'accento e di pensier. E di pensier. E di pensier. Илһам Вәлиев. Вот, вот, как прекрасно, а? Как прекрасно. А вот к следующей номинации у меня есть серьезные и особые претензии. Если бы у тебя могли быть претензии к этой номинации, ты был бы в числе номинантов. А так это не претензии, а зависть. Нет, не зависть. Это претензии только иного характера. Ну и какого же? Ну вот, например, на сцене нашего театра нам часто приходится играть какое-нибудь бесполое существо. Даже дерево, стул, стол, ну неважно что. Или, например, вот в спектакле «Женитьба Бальзаминова» мне довелось играть роль купчихи Белотеловой. Ну вот куда эту роль отнести? В какую номинацию? А хорошо играешь? А я плохо не умею. Нас так не учили. Ну, а я вот так вот думаю. Был бы артист хороший, а номинация найдется. Так что жди, Дима, и надейся. Пока любуйся коллегами. Хорошо. Поглядим, кто в этой номинации. Баш ир-ат ролен иң яхшы башкаручы артист. Лучшая мужская роль. Рустам Зиннуров. Мензелинский татарский драматический театр имени Сабира Омутбаева. За роль дьявола в спектакле «Дьявол» Гусейна Джавида. Искандер Хайруллин. Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала. За роль Тайфура Кормаша в спектакле «Мой белый калфак» по пьесе Ильдара Юзеева. Рамиль Тухватуллин. Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала. За роль Салехетдина в спектакле «Взлетел петух на плетень» по произведению Аяза Гилязова. Евгений Федотов. Русский драматический театр «Мастеровые». За роль Федора Балясникова в спектакле «Старики-дураки» по пьесе Алексея Арбузова. Эльфир Султанов. Буинский государственный драматический театр. За роль Раиля Шайдуллина в спектакле «Памятник» Владимира Жеребцова. Для объявления победителя на сцену приглашается заслуженный деятель искусств России и Татарстана, лауреат Государственной премии Республики Татарстан имени Тукая, народная артистка Республики Татарстан, композитор Резида Ахиярова. Хәерле кич, кадерле дуслар. Сезне искиткеч матур бәйрәм белән котлыйм. Я поздравляю всех тех, кто был сегодня номинирован, всех тех, кто получил премии, но был просто номинирован и участвовал в этом. Потому что за этим всем стоит огромный труд. В номинации «Лучшая мужская роль» победителем является Искандер Хайруллин. Баш ир-ат ролен иң яхшы башкаручы артист Искәндәр Хайруллин. Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры. Да, действительно. Не знаешь, где найдешь, где потеряешь. Я, дорогие друзья, в этот раз очень искренне хочу сказать, наверное, из всех номинантов, к сожалению, не все работы я видел, но наименее достойный был я. Однако, как сказали наши уважаемые ведущие, не артист находит премию, а премия находит артиста. Но в этот раз она так прилетела. Да. За кулисы. Тәбрик итәбез сине, Искәндәр. Ну, а я, честно говоря, вот сейчас предложил бы немного оттянуть главную номинацию и немножко потрепать нервишки сидящим в зале. Мы приступаем к вручению специальных призов. Сәхнә журналының махсус бүләген тапшыру өчен сәхнәгә журналның баш редакторы, язучы, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Зиннур Хөсниярны чакырабыз. Хәерле кичләр булсын, кадерле җәмәгать. Тантана комиссиясе 2 айга якын вакыт диярлек театрлар буйлап гастрольләрдә йөрде. Һәм шунда юлда йөргәндә актерларыбызның хезмәтен күреп, аларга сокланып, гашыйк булып, күңелдә, йөрәктә бер кыска гына шигырь туды. Форсаттан файдаланып шуны белән башларга рөхсәт иттегез. Артистларның язмышлары шулай. Иң әүвәле күктә кабына. Тормыш казанында кайный-кайный, сәхнә гомере булып сузыла. Артистларның Язмышлары шулай Ходай тарафыннан языла. Кеше язмышында яши-яши күктә йолдыз булып кабына. Аннары яктырта ул бар җиһанны. Үзе инде янып бетсә дә, башка язмыш кирәк түгел аңа. Гүя моны алдан белсә дә. Рәхмәт. Сәхнә журналының махсус елда махсус бүләге бар. Һәм ул бүләкне без быел Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт Атне театрының бик матур артисты Фаяз Тәлгать улы Хөсәеновка тапшырырга булдык. Әле бу гына түгел, сәхнәнең бүләкләре бик күп. Фаяз әфәндегә Сәхнә журналына бер еллык әбүнә подписка. Һәм Сәхнә журналының чираттагы санында махсус Фаязның хезмәтенә, иҗат портретына багышланган бик матур рәсемнәр белән язма булачак. Әле моның белән генә бетмәде. Менә күптән түгел Салават Закиевич Шамил Зиннурович премиясен тапшырды. Һәм без дә Камал театры белән берлектә әлеге бөек шәхескә багышлап бик матур китап чыгардык. Сәхнә журналы белән чыгарды. Һәм Фаяз әфәндегә тагын бер шундый матур бүләк. Бик зур рәхмәт. Иң элек, иң олы рәхмәтләрнең берсен әйтәсем килә безнең театрыбызның баш режиссерына Рамил Радиковичка һәм инде олы рәхмәтләрнең берсе безнең директорыбызга театрның Ленур Ильфировичка һәм дә инде жюри әгъзаларына шундый тәкъдимгә, итогка дип әйтик инде, килгәннәре өчен бик зур рәхмәт. Барыгызны хөрмәт итәм, яратам һәм барлык коллегаларыбызга, зал тутырып килгәннәргә бәйрәм белән, бәхетле булыгыз, иҗади уңышлар барыгызга да. Бик зур рәхмәт, Фаяз. Для вручения специального приза Союза театральных деятелей Республики Татарстан на сцену приглашается заместитель председателя Союза театральных деятелей Республики Татарстан, директор Дома актера имени Салимжанова Эльмира Вадимовна Фатхуллина. Добрый вечер, дорогие коллеги. С праздником вас. Желаю вдохновения, веры в свое дело, зрительского успеха и признания театрального сообщества. В этом году Союз театральных деятелей в рамках премии «Тантана» впервые учредил специальный диплом за творческий рост и создание образа. Все мы знаем, что рост актера в профессии неизменно связан с самообразованием, с поиском новых горизонтов, новых возможностей. В связи с этим обладатель данного диплома получит также творческую командировку, то есть на мастер-класс Союз театральных деятелей Российской Федерации от выдающихся деятелей театрального искусства не только России, но и зарубежья. А обладателем данного диплома становится Ильфир Султанов. Ильфир Султанов, Буа татар дәүләт драма театры. Обладатель специального приза Союза театральных деятелей. Хөрмәтле дуслар, коллегалар, һәммәгезне дә шушы матур бәйрәмебез белән һәм дә инде бик дулкынлангыч Нәрсә әйтергә дә белмим. Шушы сәхнәләрдә янып, көеп, бергәләшеп озын гомер яшәргә язсын. Шушы сәхнәләрдән китмичә. Матур һәрбер театрга акыллы, талантлы режиссерлар. Һәм дә инде без үзебезнең театрыбызның йөзенә тап китермичә, шулай иттереп озын гомер хезмәт итәргә насыйп булсын. Бәйрәм белән барыгызны да. Бик зур рәхмәт. Котлыйбыз, тәбрик итәбез сине. Не осталось в стороне и от сегодняшнего праздника и Управление культуры города Казани. Для вручения специального приза Управления культуры Исполнительного комитета города Казани на сцену приглашается начальник управления Азат Искандарович Абзалов. Хәерле кич, кадерле дуслар. Добрый вечер, дорогие друзья. Прежде всего, с праздником, друзья! Мы вместе с экспертным сообществом долго выбирали, советовались и на самом деле пришли к мнению, что в этот раз мы поддерживаем не государственную институцию, мы хотели поддержать и сделать таким образом, чтобы театральная жизнь стала более разнообразная, более, скажем так, отличалась широкой палитрой. Но и самое главное, чтобы все начинания, которые есть в Казани, они нашли свое продолжение. И я уверен, что нас ждут очень интересные проекты и в будущем. И мы в этом году приняли решение поддержать фонд «Творческая среда». Фонд культурных инициатив «Творческая среда». Фонд культурных инициатив «Творческая среда», обладатель специального приза Управления культуры города. Барыгызны да бәйрәм белән котлыйм. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Бәйсез театрларның саны артсын иде, булган театрлар бәйсез булсын иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Татарстан Республикасы Президенты каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды бүләген тапшыру өчен сәхнәгә фондның башкарма директоры Нурия Минәхмәт кызы Хашимованы чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле театр сөючеләр. Барыгызны да шушы матур күркәм бәйрәм Халыкара театр көне белән чын күңелдән тәбрик итәм. Чыннан да иҗат итәр өчен матурлык, тынычлык, күңел тынычлыгы, сәламәтлек кирәк. Безнең илләребез тыныч булсын һәм сез матур-матур иҗат уңышлары белән тамашачыларны сөендереп, куанып, шатланып яшәгез. Шушындый премияләрне алып торырга булсын. Бәйрәм белән сезне һәм безнең фондтан махсус бүләк. Хәзер сез аны ишетерсез. Специальная премия Фонда поддержки развития культуры при президенте Республики Татарстан награждается Аманда Гомес за партию Джульетты в спектакле «Ромео и Джульетта» Сергея Прокофьева. Татарский академический государственный театр оперы и балета имени Мусы Джалиля. Я, правда, не знаю, что сказать. Я обычно на сцене танцую. Но хочу просто сказать, что я очень рада. Большое спасибо моим педагогам, друзьям, коллегам. И вам спасибо. Это безумно приятно для меня. Обригада, рахмет. А скажите, пожалуйста, спасибо языком танца. Ваши аплодисменты. Аманда Гомес, поздравляем вас. Для вручения специальных дипломов Министерства культуры Республики Татарстан и специальных дипломов Общественного совета федеральных партийных проектов «Театры детям» и «Театры малых городов» на сцену приглашается первый заместитель министра культуры Республики Татарстан Эльвира Рафаэлевна Камалова. Рәхим итегез. Хәерле кич, кадерле дуслар, хөрмәтле кунаклар. Огромное спасибо залу за такую потрясающую энергетику, за такое тепло, за такую нежность к своим коллегам. Наверное, только в вашем профессиональном цехе вот есть вот это вот братство и вот это уважение бесконечное к вашему интересному, очень яркому, очень интересному и очень важному труду. Вот мы сидим сейчас в зале с коллегами, вот министр Айрат Муллович здесь, и поражаемся тому, как вы остро, как вы здорово и очень свежо реагируете на каждый выход, на каждое слово. Это очень, очень здорово. Спасибо вам большое за это, прежде всего. И, конечно, с праздником. Заседание экспертной комиссии Тантаны проходит всегда очень под таким серьезным градусом споров, полемики, потому что очень много замечательных работ, очень достойных актерских работ, интересных режиссерских решений. И мы всегда очень-очень спорим, иногда прям до крика доходит. Поэтому, конечно, нам всегда кажется, что очень мало номинаций, мы хотим их расширить. И, собственно, наши специальные дипломы – это вот продолжение фактически признание тех заслуг, которые есть сегодня, и мы сегодня говорим вот в адрес той или иной постановки, того или иного актера. Огромное спасибо. Поэтому дипломы Министерства культуры Республики Татарстан, суть – это тоже тантана, и это наш выбор, те спектакли, которые у нас не вошли в число лауреатов, но они являются лауреатами, по мнению Министерства культуры, такому коллективному, они также являются лауреатами Тантаны. Вот две у нас, значит, линейки получается. Первая линейка – это специальный диплом Министерства культуры, и две работы – это победители, по мнению Общественного совета Министерства культуры, по этим федеральным проектам «Театр малых городов» и «Театр детям». Это были очень важные, интересные проекты, они продолжаются, яркие постановки, поэтому спасибо большое всем нашим руководителям и нашим актерам и всем труппам театральным, которые с большой радостью и с большой любовью отнеслись к этим проектам. Озвучьте, пожалуйста, наши дипломы. Ага, я сама озвучу. Так, нет, подожди. Неправильно сделали. Вот так вот. Сейчас. Туктали, подожди. Значит, мы награждаем прежде всего... Со второй начнем. Вообще не то дали на самом деле. Значит, специальным дипломом Общественного совета федерального партийного проекта «Театр малых городов» награждается актриса Мензелинского Татарского государственного театра драмы Закирова Зилия Талгатовна. Зилия Закирова, Минзәлә дәүләт драма театры. Мы, конечно, подписку не дарим, но мы дарим денежный сертификат. Бу минем өчен бик зур сөенеч. Бу эшем өчен мин коллективыма бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән барыгызны да. И также мы награждаем специальным дипломом Общественного совета федерального проекта «Театра детям» актера Казанского государственного театра юного зрителя Камиля Гатауллина за яркий сценический образ Ковалева в спектакле «Нос». Камиль Гатауллин. Казанский театр юного зрителя. Спасибо большое моим коллегам, моему театру. Спасибо большое нашему главному режиссеру за то, что доверил мне такую роль. И, конечно же, моему мастеру Татьяне Михайловне Корнишиной за то, что она воспитала во мне любовь к профессии. Спасибо всем, с Днем театра. И также диплом Министерства культуры, дипломом награждается творческая лаборатория «Угол» за экспериментальный поиск и создание спектаклей «Деловой бобер», «Индивиды, атомарные предложения», «Дело дьяка Висковатого» и так далее. К сожалению, Инна Яркова позвонила, у нее заболел ребенок, их сегодня не будет, поэтому мы сейчас себе заберем, но потом еще очень красиво их тоже поздравим. И, коллеги, с особым трепетом я хочу пригласить сюда на сцену руководителей Татарского государственного театра «Кукол» «Әкият» за воплощение трогательной лирической сказки спектакля «Хаврошечка» постановки Светланы Дорожко. Замечательный спектакль. Хөрмәтле дуслар, бәйрәм белән сезне Татар дәүләт әкият курчак театрына булган игътибары өчен, гомумән балалар сәнгатенә игътибары өчен комиссиягә һәм сезгә театр исеменнән зур рәхмәтемне белдерәм. Бәйрәм белән сезне. Рәхмәт. Большое спасибо за ваш замечательный труд. Мәңге яшәсен театр. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә, Эльвира Рафаэлевна. С Днем театра. Дорогие друзья, через мгновение мы узнаем окончательный список победителей 8-й ежегодной республиканской театральной премии «Тантана». Дима, тебе опять что-то не нравится. Ну, как вам сказать, меня смущает следующая номинация. Ну, а что же здесь может смущать? Ну, вот, хорошо. Вопрос такой. Театральный. Что такое событие? Ну, самое простое определение – поворот действия в другую противоположную сторону. Әллә нәрсәләр беләләр болар. Так, следуя этой логике, вот когда спектакль становится событием, то есть когда никто ничего путного не ждет, а тут раз и событие. Или наоборот, все ставят на этот спектакль, ждут с нетерпением, а тут ха, и ничего не получилось. Тоже событие. Ну, Дима, Дима, ну ты всех напугал. Ну как ты не понимаешь, здесь речь идет о лучшем спектакле года. Тогда при чем здесь Тантана? Ведь Тантана изначально была театральной актерской премией. Рамиль, он же специально тебя изводит. Он просто доигрывает свою роль создателя конфликтов до конца. Именно шулай. Дима, Бог в помощь режиссерам, которые с тобой работают. Так знаешь как, Бог дает режиссерам меня, а уж я им помогаю по мере сил. Озын сүзнең кыскасы, спектакль вакыйга. Событие года. Спектакль «Дьявол» Гусейна Джавида. Мензелинский государственный татарский драматический театр имени Сабира Амутбаева. Спектакль «Медея». Сценическая композиция по текстам Хайнера Мюллера и Еврипида. Альметьевский татарский государственный драматический театр. Спектакль «Взлетел петух на плетень» по произведению Аяза Гилязова. Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала. Индивиды и атомарные предложения. Математический трактат на основе идей Бертрана Рассела и Людвига Витгенштейна. Творческая лаборатория «Угол». Спектакль «Алиф». Фонд культурных инициатив «Творческая среда». И объявление победителя в номинации «Спектакль события года». На сцену приглашается министр культуры Республики Татарстан Айрат Миңнемулович Сибагатуллин. Микрофонна киләм инде, гафу итерсез, әзрәк үзем. Хәерле кич, хөрмәтле артистларыбыз, тамашачыларыбыз. Иң читен позиция миндә булды бугай, бу событие года дигән нәрсә. Аңлап та бетермәссең. Дөресен әйткәндә, мин хәтерлим, без үскәндә театр безнең өчен ул ниндидер бер сихерле дөнья иде. Әле һаман да шулай безнең өчен. Чөнки без театрда сезнең эшегезне, менә сезнең спектакльне караганда без бик көчле уйлыйбыз да, искә дә төшерәбез. Киләчәк тормышны да уйлап куябыз. Шуңа күрә ул безгә үзенчәлекле бер тәрбия бирә. Шунысы өчен сезгә бик зур рәхмәт. Инде Казанга килгәндә, автобустан барганда, или җәяү барганда күрсәң, менә бит бу артист бара, менә бит монысы бара, менә бит монысын күрдек дип, алар безнең өчен йолдызлар булдылар һәм булып калалар. Бу йолдызлар бу күктә сүнмәсеннәр иде. Чөнки театр ул йолдызлар. Анда эшләгән кешеләр йолдызлар һәрберсе. Мин сезнең алда башымны иям. Ветераннарыбыз, артистларыбыз һәм сезне шушы зур бәйрәм белән котлыйм. Тантана да бәйрәм, театр көнендә бик зур бәйрәм. Рәхмәт сезгә. Нәрсә язганнар соң монда? Бик көчле язганнар шул. Иблис дигәннәр. Гафу итегез, тагы берәү бар. Бер генә минут. Жюри бик каты эшләде. Чынлап әйтәм, потому что жюри составында мин дә барыйм. Икенчебез «Взлетел петух на плетень» Аяз Галәҗев, Камал театры. Спектакль «События года. Дьявол», Мензелинский татарский государственный театр, режиссер Сергей Потапов, режиссер по пластике Нурбек Батулла. И также «Взлетел петух на плетень» Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры. Режиссер Фәрит Бикчәнтаев, художник Сергей Скоморохов, композитор Эльмир Низамов. Хөрмәтле тамашачылар, кадерле дуслар, иң беренчедән сезне гафу итәсез. Кадерле тамашачылар, хөрмәтле дуслар, иң беренчедән сезне бүгенге театр көне белән тәбрик итәм. Икенчедән, менә шушы бик кыен булган вазифаны үтәгән һәм безнең хезмәтебезне бик зурлаган комиссия әгъзаларына бик зур рәхмәтем белдерәм. Айрат Миңнемович, сезгә бик зур рәхмәт. Һәм инде менә бу коллективыбызның әле 4-5-е киләлмәде бүген. Минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ерак Якутиядән килеп, кечкенә генә 15 меңлек шәһәрдә спектакль куйган Сергей Потаповка, ул алтын битлек иясе. Әйдәгез дә бер кул чабыйк әле шул талантлы егеткә. Ул бүгенге көнне Ленинградта, Санкт-Петербургта бездән киткәч, ноябрь, декабрь, январь, февраль, март аенда менә 5 спектакль куйды инде ул ил буйлап. Һәм бик зур рәхмәт әйтәсем килә Валерий Яшкуловка, безнең Россиянең атказанган художнигы. Бик зур рәхмәт аңа. Нурбәк Батуллага бик зур рәхмәт. Һәм инде менә шушы дус, тырыш үзебезнең коллективыбызга бик зур рәхмәт. Инде Иблис Россия буенча хәрәкәт итә. Әле без 2 генә көн кайттык Уфадан. Шуннан мөмкинлектән файдаланып 9 апрельдә бу спектакльне без Тинчурин исемендәге театрда күрсәтәбез. Сезгә бик зур рәхмәт. Хәерле кич. Ел вакыйгасы булу, әлбәттә, ул зур, зур бәхет. Шуңа күрә безне алдагы көннәрдә дә гел матур, шундый күркәм вакыйгалар гына көтеп торсын. Бәйрәм белән сезне. По большому счету мы все счастливы, мы плывем в одной лодке. Это наш, ну, так скажем, Ноев ковчег. Мы все частицы волшебной страны под названием театр. С Днем театра всех. Чтобы мы плыли дальше все вместе вот огромным кораблем. С праздником! А у нас ведущие где? Все здесь. А здесь? Мы заканчиваем или нет еще? Я хочу просто сказать, что звезды зажигаются, и пусть их будет побольше. Спасибо большое. Всех с праздником. Рәхмәт сезгә, бик зур. Бик зур рәхмәт сезгә, Айрат Миңнуллович. И мы под бурные аплодисменты провожаем наших победителей за кулисы. Кадерле дуслар, сәхнәдә Татарстан Республикасының дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Каршы алыгыз. Татарстан Республикасының дәүләт җыр һәм бию ансамбле, ансамбльнең сәнгать җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Айрат Хаметов. Кадерле дуслар, шушының белән безнең кичәбез ахырына якынлашты. Җиңүчеләрне тагын бер тапкыр чын күңелдән тәбрик итәбез. Мы еще раз поздравляем вас всех с Международным днем театра. Благодарим всех учредителей и организаторов этого торжества. Спасибо вам за эту радость. Надеемся, что Тантана, ставшая за 8 лет доброй традицией, через год снова соберет нас здесь, в этом зале, в добром здравии. Онытмагыз, театр яктылыкка, нурга илтә. Театрны яратыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр, дуслар. Исән-имин булыгыз, сау булыгыз. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы.